Исәнмесез, хөрмәтле хуҗабикәләр. Минем исемем Резеда. Мин ашсыз пешерергә бик яратам. Бүген без балык фаршировать итәбез яшелчәләр белән без бергә. Яшелчәбезгә кирәкле яшелчәләр: треска балыгы, сыр плавленый 150-200 грамм, 2 кисәк кабачок, 4-5 кечкенә помидорлар, туз, ярты лимон, 4 шампиньон гөмбәсе, 1 кесе, 1 баш суган. Алдан ясап куйдым бу соусны. Әйтсәгез, иде ничек ясадыгыз? Монда кирәк була майонез, ряба майонезы 3 кашык кирәк була, и сметан, 15% сметан, и балыкка булган приправалар белән булгатасында, и газда әзгенә кайнап чыгарып аласында, кайнатып кына чыгарасында, и сүндереп куясың. Вот готовый соус була бу. Без балыкны яшелчәләр белән фаршировать итә башлыйбыз. Башта без балыкны, треска балыгын протеинга куябыз. Без эшне башлыйбыз. Хәзер эшне башлаганда табан кабызып җибәрәбез кыздырырга. И әзгенә салып җибәрәбез сыер майын. Сыер майын салабыз. И гөмбәне турыйбыз. Хәзер гөмбәне турыйбыз полукольцами. Табак кызып чыкты безне. Шул кызган табагы салабыз хәзер без гөмбәләрне. И гөмбәләрне әзгенә кыздырып алабыз аларны. Хәзер. Шул арада гөмбәләр кызган арада, пока гөмбәләр кыза тора, без турыйбыз кабачокларны. Кабачокларны тоже шулай полукольца турыйбыз. Юка гына итеп кенә турыйбыз, калын итеп турарга кирәкми. Менә шулай таш кабакларны без ваклап кына турадык. Хәзер гөмбәләрне кыздырып алганнан соң, аларны да кыздырырга куябыз. Хәзер гөмбәләр кызып китсен. Безне. Гөмбәләр кызып китә безне. Без гөмбәбезне салып торабыз тарелкага. Гөмбәбез суына торсын безне. Хәзер тагын сковородканы безне табабызны газ плитәсенә куябыз да, май салып җибәрәбез, сыер майын салып җибәрәбез. И шушы тураган әзер булган тураган тош кабакларыбызны кыздырып алабыз. Бик артык кыздырырга ярамый. Әзгенә менә кыздырып алабыз. Йомшак генә йомшак китәргә тиешләр, кабаклар бик пешеп китәргә тиеш түгел. Шул вакытта безнең алдан әзерләп куеп чистартылган суганны алабыз да, урталайга бүлеп, аларны яртып, жыра итеп, кына итеп кенә, нәзик кенә итеп кенә аларны да турыйбыз. Кафеда повар булып эшләгән вакытта бу фаршированный балыкны һәр вакытта да пешерәдер. Ул гел кунаклар өстәленә бара торган бик татлы матур ризык. Без ашылган балыгыбызның өчен фаршировать итә башлыйбыз. Алдан әзерләп куйган соус белән салыйбыз. Соус белән, алдан әзер булган соус белән без кыздырган гөмбәләребезне içine салабыз. Балык içine салабыз. Безнең һәрбер яшелчә аерым-аерым кыздырылырга тиеш. Монысын кыздырган таш кабыгыбызны пока тәлинкәгә салып торабыз, суынып китсен içine әзрәкенә. И тагын шул табага ук суганны кыздырып алабыз, май салабыз. Әзгенә салырга кирәк майны. Майны салабыз да, үзебезнең әзер булган суганыбызны кыздырып алабыз. Әзгенә гөмбәбезне генә күп итешегенә тузлап алабыз гөмбәбезгә, әзгенә туз сибәбез. И аннан соң шулай шуның өстенә безнең әзерләп кыздырылган, әзерләп куйган кабаклар, таш кабагыбызны өстенә салабыз гөмбәбез өстенә. Балык эченә салабыз суганны. Эшне хәзер без өстәл янында дәвам итәбез. Без әйберләрне аерым-аерым кыздырдык. Һәрбер яшелчәләрне аерым-аерым кыздырырга кирәк була. Хәзер безгә кирәк була
Sırını uvarga biz hazır törka oşa sırını uzdırabız. Törküden çıkargan sırыбызны hazır biz salabız balık üstüne. Sırını көбейтіп салсаң тәмлерек болады. Көбірек салырға да болады сырны. Біз балық үстіне әзіне үстіне тұз жіберебіз. Тұзны көбейтіп салырға ярамай. Әзіне салырға керек. И шулай қора бұрышын салабыз. Әзіне балық үстіне де. И біздің шулай қазір біз соус салабыз балық үстіне. Бик туклыклы ризык булачак. Бик туклыклы, бик тәмле ризык булачак бу. Biz соус балыгына соусын салдык. Хәзер балыкны без каплап куябыз шушылай итеп. Балыгыбызны каплыйбыз да 20-25 минутка духовкага куеп алабыз. Балык үзенең формасын югалтмас өчен biz фольганы шушылай итеп куябыз, ике яклыкта. Та фольгага шушылай балыкны төреп куябыз. Без хәзер әзер балыгыбызны койнар печке тыгабыз. 200 градуста булырга тиеш пешебез. Духовка жылы булырга тиеш духовка. Салкын духовкага тыкмыйбыз, койнар духовкага тыгабыз. Нече минутта ташасыз? 25-30 минутларга. Biz хәзер духовканы ачып, духовкадан әзер балыгыбызны чыгарабыз. Да? И балыкны фольгадан ачабыз. Да, балыкны фольгадан ачып, шулай булабыз безнең балык. Та и моны тагын үстен кызартып алыр өчен кире духовкага бер 10 минутка тыгып куябыз. Балыгыбыз безнең кызып китәргә тиеш. İşte kızarıp giderge tiyеш bular. Bizden balığımız əzir. Biz əzir balıqны işten olabız. Yine bizden əzir balığımız. Şunu motor etip kızarıp pişti. Kızarıp pişti bizden balığımız. Bu balık hazır suğunırga tiyеш. Suğungandan soң balıqны biz motor etip üstelge bizep, motor etip üstelge bizep kuyarga tiyеш bulabız. Балыкыбыз суынды. Әзер балыкта суынған балыгыбызны biz motor итеп хәзер бизейбез. Безнең бизәр өчен шушылай итеп яшел яфраклы ниләребезне motor итеп куябыз да, и шуны салат өстенә балыгыбызны куябыз. Суынган балыгыбызны куябыз да, алып куеп торабыз кырыйга, и шулай итеп motor итеп хәзер чәчәкләр ясыйбыз балык кырыйны. Айтып туралган укропны сибеп куябыз да, и motor итеп лимоннарын орнаштырабыз. Соус куябыз. Безнең балыгыбыз әзер, ашларыбыз тәмле булсын.